Milli һәм дини кыйммәтләрнең асылын беләбезме? Күркәм эшләре белән үрнәк булырлык мөслимәләр кемнәр? Халыкара хиҗаб көненә багышланган мөселман хатын-кызлары мәҗлесеннән хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Татар утарына кунакка килүчеләрне капка төбенән үк мамык шәлләре, йөк-башлары белән күргәзмә җәлеп итте. Урам күргәзмәсе затлы залга күчте. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кайбер мөселман илләрендә хиҗаб белән бәйле аерым истәлекле көннәр бар. Февраль аенда халыкара югарылыктагы хиҗаб көне 2013 елдан бирле билгеләп үтелә. Минемчә, хатын-кызларга кагылышлы чаралар ирләргә караганда күбрәк, belki kazanışka karşı da diyeyim bu lakin şunday bir peygamberimizin hadisi var. Fa'aleykum bidinil acuz, yani ahir zamanda apalarının dinine karab onlarga akşap dininizni tutuguz şul mağnada bir hadis kile. Şuna göre bizning halkımızda da bigrek de apalar dinimizni sakladı. Bir avulga kilsen babaylar az bulsa da Allah'a şükür apalarımız köp iriler, meşetlerimizni tutalar Allah'a şükür. Хиҗабның исеме төрлечә: химар, бурка, тәсәттүр дигән исемнәре дә барлыгын искәртте мөфти. Әмма татарлар аны яулык дип атый. Үз эшчәнлегенең бер тармагын мөселманнарны яклау юнәлешендә алып барган Руслан Нагиев яулык кию белән бәйле проблемалар килеп чыкканда мөслимәләрнең үзләрен ничек тотарга тиешлеген аңлатты. Я рекомендую. Мондый сораулар эш урынында яки уку йортында килеп чыга. Оппонентлар үз дәгъваларын дөньяви дәүләттә яшәүбез, диннең дәүләттән аерылган булуы, яулык бәйләүнең теге яки бу оешма яки уку йортындагы нормаларга туры килмәү белән бәйле аңлата. Бездә барлык гражданнар милләтенә һәм диненә карамастан тигез хокуклы. Һәм бу оешмаларда кабул ителгән норматив актлар конституциягә һәм федераль законнарга туры килергә тиеш. Чарада Төркия вәкиле Мәврә ханым шәхсән Россиянең төрле төбәкләрендә дини эшчәнлек алып баручы мөселман ханымнар онлайн кушылды. Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте һәм Татарстан мөслимәләре берлеге оештырган мәҗлестә чыгыш ясаучылар милли һәм дини асылыбызны киләчәк буынга тапшыруда мәчет каршындагы мөгаллимәләр курсларының, модельерларның хезмәтенә зур бәя бирде. Мөслимәләр өчен тегелгән кием үзгәреш кичерә, зәвыклылана бара. Күргәзмә оештырган шәл бәйләүчеләр дә сәхнәдә. Безгә тагын да сезнең белән очрашулар насыйп булсын. Татарстан мөслимәләре арасында аеруча активлык күрсәтүчеләргә төрле номинацияләрдә дипломнар тапшырылды. Ел абыстайы дигән диплом да аңа. Biz эшлибез, Аллаһның ризалыгын өмет итеп. Алган белемебезне башкаларга җиткерик тә, иманнарыгызны, балаларның, өлкәннәрнең бердәмлек булсын, арабызда дуслык, татулык булсын. Әлфия Самат, Вәсилә Рәхимова кебек озак еллар дини темага язучы газета һәм телевидение журналистлары да билгеләп үтелде. Бик дулкынланып киләбез һәр очрашуга. Мин бит инде дин иреге ачылганнан бирле шушы теманы язучы журналист, шушы Казанда кайнаучы һәм үзебезнең мөслимәләребез тормышы булсын, мәчетләр тормышы, мәдрәсәләр тормышы булсын. Мин аны мөмкин булган бөтен җирдә күрсәтеп, шуңа шатланып йөрүче журналист идем. Менә бүген мине ел журналисты итеп, матур итеп тәкъдим иттеләр. Шундый бүләккә лаек булдым. Әлбәттә, бу безнең бер минем генә тырышлыгым, бер минем генә уңышым түгел. Менә сезнең каналда да бар ислам темасын яктырту, башка безнең каналларыбызда да, радиода да бар. Әлхәмдүлилләh, дин, ислам темасын яктыртуга яшьләр дә күп килде һәм алар бик матур итеп ислам дөньясын яктырталар. Мәҗлес дәвамында мөслимәләр яулык бәйләү остаханәсендә, сорау-җавап бәйгесендә дә бик теләп катнашты. Зал шыгырым тулы. Чөнки без аны үзебез өчен түгел, менә шушы залга килүчеләр өчен оештырабыз бит инде. Аларның күңелләрен күрергә, аларга ниндидер яңалык җиткәргә, аларның күңелләрен шатландырырга ниятләдек бит инде. Һәм инде шушы теләгебезгә ирешергә Раббым насыйп әйләде. Инде залда менә хәзер карап торам, һәр берсенең дә күзләре янып тора. Елмаялар. Һәр берсе дә кеше өчен куаналар. Без бит инде дипломнар да тараттык, номинациялар да бирдек. Менә кеше өчен кеше шатлана белсә,
ул иң уңган, иң затлы кеше дип саныйм. Шуңа күрә андый чаралар булып торсын. Кешеләр бер-берсе белән аралашсын, бер-берсенә изге теләкләр теләп яшәсен. Яулыгым, йөз аклыгым дигән әйтем юкка гына халык теленә кермәгән. Яулык көне уңайнан үткәрелгән мәҗлестә Татарстан мөслимәләре өчен милли мәдәниятне таныту, хатын-кызларны очраштыру, аралаштыру, үзара хөрмәт һәм хезмәттәшлекне киләүнең бер үрнәге. Мөршидә Җиһан, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары.